Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында кыскача. Шолда көчле кар ява башлады. Коммуналчылар начар һава торышы нәтиҗәләре белән ничек көрәшә? Фейерверклар, хлопушка, бенгал утлары, пиротехник эшләнмәләр белән кайда кулланырга мөмкин? Шолда көчле кар ява башлады. Ишегаларында начар һава торышы нәтиҗәләре белән көрәшкә коммуналчылар чыкты. Алар билгеләп беткәнчә, мондый һава торышында карны җыештырып бетерү аеруча авыр бирелә. Махсус техника тротуарларны һәм машина юлларын явым-төшемнәрдән чистарта. Тулырак безнең материалда. Экскаватор йөртүче Халил Гыйльфанов көн сайын 27-нче комплекста кар җыюга чыган ишегалдан ул сәгать ярым эчендә чистарта ала. Ләкин эш тизлеге яуган карның мул булуына да, тукталган машиналарның сонына да бәйле. Машины мешают уж, машин очень много. Если они убирают, быстро убирается двор. А если машины стоят, долго идет. Территорияләрне кардан чистарту эшләре башланырга бер тәүлек кала. Коммуналь хезмәткәрләр йортларда яшәүчеләрне кисәтә һәм автомобильләрне күчерүне сорый. Подъезд ишегендә белдерүләрне барысы да күрми һәм нәтиҗәдә кар чистарту кыенлаша. Халык сүзләренә караганда, коммуналь хезмәткәрләр үз эшләрен җаваплы башкаралар. Комплекста тротуарлар һәм машина юллары һәрвакыт чиста. Вот у нас во дворе тоже хорошо почистили, все хорошо. Нравится. Там чисто все, снега нету. Хорошо чистят. Ну, часто. Каждый вечер, каждую ночь чистит. Мы живем 2601. Спасибо. Только вот водители просто не понимают работников этих, кто убирает. Видишь, что чистит. Подошел, убрал машину. Ну, видно же. Вот они стоят, и все. А он сейчас местами почистить, а остальное не почистить. Вот это уже будет, как говорится, неэффектно получается. А если бы машин бы не было, вообще было бы прекрасно. Езжу часто, да, у меня тут мама живет рядом. Ну, у нас вот 27-16 лучше чистят гораздо. Так, 14 вот это. Здесь реже бывает. Коммуналь хезмәткәрләр сүзләренчә, эш барышын һава торышы да катлауландыра. Көчле кар яву чистарту тизлегенә һәм сыйфатына йогынты ясый. Шул ук вакытта синоптиклар якындагы тәүлектә кар һәм бураннар белән кискен суытуны фаразлый. Шуннан соң атна ахырына температура акрынлап күтәреләчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хирбикметов, Яңалыклар. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан шауларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында искә төшерәләр. Бигрәк тә пиротехник эшләнмәләр белән эш иткәндә. Хәзер шәһәрдәшләр бәйрәм каникулларына актив рәвештә фейерверклар, хлопушка, бенгал утлары сатып ала. Аларны махсус билгеләнгән урыннарда гына кулланырга мөмкин. Йоршолда фейерверклар җибәрү өчен 6 майданчык каралган. Бу җиңү паркында, Яңа шәһәрдәге шәһәр пляжы янында, Төзүче стадионы артында, ипподром территориясендә, Раскольников урамындагы һәм Габдулла Тукай яр буендагы шәһәр пляжы янындагы махсус урын. В канун новогодних праздников пиротехнические изделия пользуются большим спросом у населения. При их выборе необходимо знать, что использование самодельных изделий запрещено. Более того, приобретая пиротехнические изделия, необходимо проверить наличие сертификата соответствия. Также наличие инструкций на русском языке, а также срок годности. Моннан тыш 25 декабрьдән 11 гыйнварга кадәр республикада янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу чорда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен штрафлар 2 тапкырга арта. Гражданнар өчен 20 мең сумга, юридик затлар өчен 800 мең сумга кадәр. Всегда салют запускается в соответствии с требованиями инструкции завода-изготовителя. Там указывается расстояние минимальное от жилых построек, от лесного массива. Также и указывается возраст людей, которые могут запускать салют. Учитывать направление ветра, куда может снести снаряд. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматлары буенча ел сайын яңа ел бәйрәмнәрендә янгыннар саны гадәттәге көннәр белән чагыштырганда 20%-ка, зыян күрүчеләр саны 2 тапкырга арта. 2025 елда Татарстанда барлыгы 3600 янгын булган, 120дән артык кеше һәлак булган. Яңа ел бәйрәмнәре турында сөйләсәк, узган елның 30 декабрьнән 2025 елның 9 гыйнварына кадәр республикада 90 янгын булган, бер кеше һәлак булган. Лилия Гатина, Елена Камалова, Хирбикметов, Яңалыклар. Якты иллюминацияләр һәм бәйрәм концерты Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысын ачу тантанасы узды. Шаулар бәйрәмгә гаиләләре белән килгән. Декорацияләр янына фотога төштеләр һәм уеннарда катнаштылар. Бу ел шәһәрдәшләр өчен сюрприз да бар иде. Нинди? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез.
шоуларга яңа ел кайфын бүләк итәргә килгәннәр. Артистлар әкият геройлары костюмнарын киеп, шәһәр халкын якынлашып килүче яңа ел белән кутладылар. Сезнең барыгызны да киләсе яңа еллар белән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык җирдәгечә яшәргә насыйп булсын. Һәм инде әлбәттә бүген безнең Ярчалы шәһәрендә чыршыны ачтык. Һәм инде шундый матур, күркәм бәйрәм кичәсе. Барчагызга да уңышлар телим. Сезне якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәбез. Һәр барчабызга да Аллаһ Тәгаләбез куанычлы еллар насыйп итсен. Илләребезгә тынычлыклар булып, солдаттарыбыз җиңеп кайтып, илләребездә тынычлыклар урнашсын. Һәр барчабыз сау-сәламәт булып, куанычлы еллар каршы алырга насыйп итсен. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, сезне барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәм. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, киләсе яңа ел тыныч төннәр, имин көннәр алып килсен. Сугышлар бетеп, сугышта катнашкан һәрбер балалар ата-аналары янына кайтып, рәхәттә, бәрәкәттә, хөрмәттә, исән-сау гомер итүләрен телим. Шоулар шәһәрнең төп яңа ел гүзәле ачылышына гаиләләре белән килгән. Якта иллюминацияләр янында фотога төштеләр, төрле уеннарда катнаштылар һәм Кыш бабайга шигырьләр сөйләделәр. Автошәһәр өчен 2026 ел юбилейлы ел. Шоулар шәһәргә нигез салынуга 400 ел һәм беренче йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуны бәйрәм итә. Всем вам, дорогие друзья, уважаемые челнинцы, я желаю крепкого здоровья, выдержки, терпения, семейного благополучия, добра, семейного тепла и всего самого доброго. С наступающим Новым годом! Бәйрәмнең иң югары ноктасы төп яңа ел тылсымчысының чыгуы булды. Шолга беренче тапкыр Кыш бабай КамАЗга утырып килде. Дорогие челнинцы, наши друзья, товарищи, наша семья, мы вас всех поздравляем с наступающим Новым годом. Желаю вам счастья, улыбок, добра и процветания нашему замечательному городу. Пусть сбудутся самые заветные мечты, добрых моментов и приятных сюрпризов. Кыш бабай Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары белән бергә шәһәрнең төп чыршысында якты утларны кабызды. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Кыш бабай белән Кара Бура Курчак театрының нәни тамашачылары шул исемдәге тамашаны карадылар. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, яңа ел спектакле яңа бинада узды. Элек анда татар драма театры урнашкан иде. Труппа күченгәннән соң объектны ремонтлаганнар. Яшь чалларга һәм аларның әти-әниләренә ул ни дәрәҗәдә ошады, моны безнең төшерү төркеме белде. Галина Григорьевна тамашага үзенең 7 яшьлек кунагы Кириллны алып килгән. Тамаша башланыр алдыннан алар Курчак театрының яңа залында карарга өлгергән. Ой, театр бик ныгышый. Мин монда элек татар театры булганда да килә идем. Бик яратам яңа ел бәйрәмен, потому что без өйләнештек яңа елда. Яңа ел бәйрәмен вообще. Мне всегда нравится то, что там проводят, то, что там все время всем нравится. Үзгәрешләрне башка чаллар да бәяләде. Аларның сүзләренә караганда, тамаша залы уңайлырак, иркенрәк, яхшы яктырту, матур декорациялар. Естественно, сейчас уже такой более масштабный зал, очень красиво, удобно детям вот эти сиденья. Мы очень ждали это представление. Мы здесь первый раз. В старом здании нам очень-очень нравилось, мы очень часто там были. Не хватает, конечно, присутствия мужа. Но новогоднее настроение пытаемся себе поднимать сами. Кайберләрнең бу инде күркәм гаилә традициясе. Алар кичкенә чакта әти-әниләре белән тамашага йөргәннәр. Хәзер инде спектакльләргә алар үз балаларын да алып киләләр. Мы ходили вот как раз в театр, да, часто с родителями тоже при новогодние праздники, по выходным делал папа нам такие праздники, как говорится. И вот это вот у меня осталось в памяти. Яңа сезон ачылышында Курчак театрында дәрәҗәле кунаклар да булды. Шалымырын Ольмагдиев тамашада беренче тапкыр булуын искә төшерде. В Его Величество театр я попал, когда мне было 9 лет. Он мне показался большим, загадочным. Но я не думал, что через определенное количество лет мне придется заниматься реконструкцией. Вы знаете, когда сюда заходишь в здание, попадаешь в некую сказку, особенно вот в преддверии Нового года. Такая атмосфера. Нас сегодня встретили актеры театра в соответствующих костюмах.
Кыш бабай һәм Кара буран интерактив тамаша, онда тамашачылар да спектакльнең бер өлешенә әверелә һәм изге күңелле тылсымчыларга яңа елны коткарырга ярдәм итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве. Алтайские презенты. Боксы с чаем и сладостями. И подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве. ТК 105 Новохитово. 1-й этаж.